Hörmətli dostlarım, туганнарым, kimler qarый безне, hörmətli instadaşlar, müsəlman qardaşlar. Йолдызларга ышану шул ук инде багучылык сихерчилекнең бер төре. Ул шулай ук сихерчилекнең бер төре. Менә әйдәгез теге менә динне бераз гына әз генә кырыйгара куеп торыйк та логик яктан фикер йөртик. Менә то есть обычно логик яктан фикер йөртегез. Менә әйтәләр, овнам сегодня бүген теге сарыкларга Овиннарга бүген шундый эш эшләргә кирәк, яисә моны эшләмәскә кирәк, юлга чыкмаска, яисә акча белән эш итмәскә. Ракларга булай эшләмәскә, тегеләй водолейларга булай. Сорау бирәсем килә. Кем әйтте? Йолдыз. Кем әйтте шулай эшләмәскә дип? Акча эшләм. Йолдыз. Нәрсә ул йолдыз? Йолдыз ул сотворенный йолдыз күктә, каядыр еракта, моннан 100 миллион ел ераклыктан 150 миллион кояшка кадәр инде безнең әйтгәндә 100 миллион километр ераклыктагы булган бер таш. Күктә, космоста очып йөри торган. Нинди шушы космостагы таш, нинди шушы йолдыз адәм баласына кем аркылы килеп, кемгә нәрсә эшләргә килә икән, сез акыл ягына уйлап карагыз, логик яктан. Ул бит йолдызнамәне анда инде без аның теге бер ара бер шуның белән эшләп бер тикшереп алган идек. Аны ясаулары, аны эшләүләре ул бернинди кысаларга сыймый торган әйбер. Кемгәдер 1000 кеше арасыннан бер кешегә туры килеп килә дә, шул кеше әйтә, миңа туры килде ди. 999-ына ул туры килми, анда или берничә миллионнан туры килми. Ул акыл ягыннан, логик яктан бертенләй акылга сыймый торган әйбер. Ташлар, алар йолдыз кешенең тәкъдирен дә, язмышын да, акчасын да, малын да хәл итми. Нишәгә кирәк икәнен дә ул әйтә алмый. Кемдер шуның белән аякта атламый бит, шушы йолдызнамәләрне карамыйча. Бу җәнәгать дөрес түгел. Аллаһ Тәгалә, Расулыбыз саллаллаху алейһи ва сәллям әйтә бит хәдисендә, сиңа киләсе әйбер ди. Сине беренчектә урап уза алмый ди, сиңа киләсе булмаган әйбер сиңа берничектә килә алмый, синеке була алмый ди. Шуңа күрә тәкъдир язмыш Аллаһ Тәгаләнең кодрәтендә, аның кулындагы әйбер. Бу дөрес түгел. Бар кешенең әйе, җәй көне туы, кыш көне туы, көз көне туы физиологик яктан, холкы ягыннан аның ниндидер үзгәрешләре, үзенчәлекләре булырга мөмкин. Син гафу ит әле, менә синең белән таныштыр әле дигәннәр. Туры эфир кем белән соң таныштыр әле. Үзеңне сөйлә әле. Пауза. Пауза. Таныштырып кит, менә монда безгә язганнар. Мин Мөдәррис Хәзрәт Гыймранов булам. Үзем Саба ягыннан инде иләнмәүче кызлар сыраса әйтәм. Иләнгән, гаилә корып 12 ел яшибез. Яулыклы кыз монда язган. 6 балабыз бар, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Мин Улаеш районы Усат бистәсендә Ихлас мәчетендә имам булып эшлим. Бүген көндә Казанда машинада Габдрахим әфәнде белән интервью яздырып утырам. Субханалла, машалла. Менә без гороскоп буенча аның характеры туры килә бит дип әйтүчеләр бар. Менә моңа ничек җавап бирәсең? Ахмаклык. Әнекәем. Ничек җавап бирәсең, ахмаклык? Шулаймы? Менә холык буенча, характер, физиология, психология зур фәннәр эшли. Нинди йолдыз? Бunda мен теге бөтенләй нитәсен дә килми даже, эшкә киләсен дә килми. Гороскоп буенча Дөрес әйтәсең дигән. Гороскоп буенча гамәл кылу, тормыш куру дөрес түгел. Дөрес түгелме? Юк, сафсата. Бухтан. Үзеңнең аларга караганың да юкмы? Караганым да юк. Карамыйм да. Элек тә булмады. Хәзердә тем более инде. Менә тагын бер сорау бирәсем килә. Шизофрения диләр, шундый авыру бар. Дин буенча нәрсә ул? Нинди авыру бу? Шизофрения. Ну менә без хәбәр шул сихер турында, ни турында әйтеп үтәбез. Менә мин бу сорауга җавап биргәнче шуннан башлыйм әле. Җәмәгать белеп торыгыз, теге адәм баласында күз тию яисә сихер булып, шуны вакытында даваламаган вакытта ул физиологик авыртуга чыгарга мөмкин. Тагын бер кабатлап әйтәм, әгәр дә кешегә күз тию, сихер, бузым кебек әйберләр булса һәм аны вакытында даваламасаң, ул физиологик авыртуга чыгарга мөмкин. Монда менә бер сорау, Мөдәррис, Сабага кайткалыйсыңмы соң Булат Сабадан дигән. Кайткалыйм, мин 3-4 көн Сабада, Казанда калган, 3-4 көнне Сабада. Гаиләм шунда минем, Сабада мин. Сабаның үзендәме? Саба районы Ылыяз авылында. Ылыяз. Лучезарный Ылыяз.
Sizde bir geybet radyo var. Әйе, Саба дулкыннары. Сабат оқыннары. Әлфия ханым, директор. Әйе. Менә монда Кашапов чыкты. Кашаповтан чыкты. Әйе. Димәк, менә әгәр дә кеше даваламаса, менә аның акыл ягыннан, сәламәтлек ягыннан тайпылышлары пәйда булырга мөмкин. Менә тагын бер сорау, мен сорауында әйтмим инде, Әйе. кеше бит инде сорау җибәрә. Әйтегез әле, Амалия татар исемеме ул? Амалия. Әмәлия дип язсаң. Амалия. Амалия дигән. Амалия Амалия. татар исемеме ул? Амалия татар исеме дип әйтеп булмый торгандыр инде. Моның карага кирәк, там мин филолог түгел, теге тел белгече түгел. Әмма дә ләкин исем кушасыгыз килә һәм исем сайлыйсыз икән, тагын бер кабат әйтәм. Исемнең мәгънәсенә карагыз. Аның исеме иң беренче исем сайлаган вакытта аның мәгънәсе яхшы булырга тиеш. Беренчесе, икенчесе инде яңгырашына карагыз. Менә үзе төрки яктанмы, гарәп ягыннанмы, чыпчын татар исемеме, Габдулла, Мәдинә, Әминә, Айсылу, Таңсылу, Амалия инде үзегез күрәсез, ул ясалма рәвештә барлыкка килгән ди, кушма исемдер дип әйтерим мин теге белеп әйтмим, ләкин теге менә шушындыйрак җавап. Әгәр дә менә халыкның сиңа сораулары булса, Әйе. алар кая мөрәҗәгать итсен? Алар миңа шалтыратырга мөмкиннәр, алар миңа язырга мөмкиннәр WhatsAppка, телефон номерын белсәләр. Телефон номерын белмәсәләр, алар инде миңа Instagramда бар, мин Instagramда менә миңа язып торалар, шулай бик күп мәсьәләләр буенча язалар. Мин җавап бирергә тырышам Instagramнан. Әйе. Шизофренияны нокта куйык инде. Әйе, шизофрения бу кешенең инде акыл ягыннан бераз тайпылышы. Монда шулай ук менә әйтеп үтәм, ике яктан булган ки, менә онытмагыз, кешенең өч нигезе бар: тәне бар, акылы бар, акылы бар һәм күңеле бар, җаны бар. Менә шуңа күрә авыртулар да ике төргә бүленәләр. Авыртулар бар, физиологик авыртулар бар, рухи авыртулар. Әгәр дә моның рухи яктан, сихер, бозым ягыннан бөтен нәрсә тәртип икән, бу димәк инде мөрәҗәгать итә табибларга һәм һәр ширнең үз бит инде дәвалау усулы бар. Яисә киресенчә табибларга барды, табиб тапмадылар икән, димәк инде эшкеренеп карарга кирәк. Шуңа күрә шизофрения монда бит теге нитеп әйтеп булмый, моның сәбәбе төрле булырга мөмкин. Ни өчен, нинди сәбәпләр аркасында аның акылына заһир килгән. Эш күрүче кешеләр бармы соң бездә? Эш күрүче кешеләр бар, бездә дә алар бар, эш күрүче кешеләр. Аларны инде хәзер Нәрсә диләр? сезнең гыйлемгә исләр китереп тыңлап утырам. Сезнең белемнәр, ишеткән җаваплар гади, халыкка ярдәм итсә иде, гаиләгезгә иминлек, бәхет теләгез, рәхмәт сезгә. Аллаһның рәхмәтләре булсын. Субханалла, машалла, баракалла, күтимәсен. Рәхмәт. Менә бу очрашуның инициаторы Габдрахим әфәнде, шуңа күрә шушы әҗер саваплар аңа да инде. Амин, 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 амин. Бар, аларга Барыбыз кирәк кара. кеше таба, алар бар бездә. Мәхмүд хәзрәт эш күрә, Фәрид хәзрәт эш күрә, мин беренчесен беләм. Шуңа күрә инде кирәк кеше таба, бар, Казанда да алар беренче бар. Ванга. Менә бик популяр кинода бар, Вангелия дигән ялгышмасам. Минем әле караганым юк аны интернеттан. Ванга кем иде ул? Ванга бер карчык иде. Ну, җавап бирәсең инде син. Кемесе? Молодец. Ванга белән әби. Башта көлмәде, әди әйтмешли. Мәрхүмә әни башта көлмәде дип әйтәдер. Ванга күзе күрми торган бер әби инде ул. Күзе күрмидер име? Шулай дип беләм мин, күзе күрмидер дип беләм әбинең Ванга. Менә без әйтеп кенә әйттек, Вангалар башка төрле киләчәкне әйтүче сихерчеләр, алар шул ук инде бөтенесе менә әгәр дә без алда әйтеп үткән критерийга туры килсәләр, алар сихерчеләр. Бу кешенең исеме, фамилиясе кем дигән? Кем ул? Менә сиңа язганнар, әйе. Кем? ФСБ сорамыйдыр бит. Бер матур кыз. Гыймранов Медәрис Мулланур улы булам. Мулланур улы, Медәрис Гыймранов. Медәрис ибн Саба. Лаеш. Ильяс. Хәзрәт. Зур насы куя күрмәгән. Ванга бит менә әле дә Ванга нәрсә әйтерсең икән быелгы елга дип шундый язма чыккан инде каядыр теге. Менә беләс, менә әйтәсем килә. Менә без әйттек, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Луқман сүрәсендә әйтте, киләчәкне миннән башка беркем белми диде. Һәм без әйттек, әгәр дә кеше киләчәкне әйтә икән, бу сихерче, бу инде ялганчы. Һәм менә бундай Ванга кебекләр алар булдылар, булачаклар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, миннән соң яңа пәйгамбәрчеләр булачак диде. Ялган пәйгамбәрләр булачак диде. Ләкин минем үлемем белән диде пәйгамбәребез,
vahiy bitecek dedi. То есть peygamberlikning 40 өлеше бар. Peygamberlikning 40 өлеше бар. Менә шуның арасында пәйгамбәребезнең хәдисләре бар бит. Шулай булгач, шулай булачак. Константинопольне алу, ана кешенең кыл тудыруы, үзенә патша тудыруы һәм башкалар пәйгамбәрнең киләчәккә карата әйтелгән кыямәт көненең галәмәтләре әйтелгән хәдисләре бар. Менә ул пәйгамбәрлекнең галәмәте, ләкин пәйгамбәребез минем вафатым белән пәйгамбәрлек битер, бер генә өлеше ачыктан-ачык төшләр калыр диде. Булды. Шушыннан артып китте икән, бу кеше эшли ярамаган эшне. Сораулар бармы? Яхшы иншалла сакларбыз, сакларга тырышырбыз әле. Һәм шуны әйтәсем килә. Мин теге шундый сораулар бирәм. Һәр бала үзенең ризыгы белән туа диләр бит. Әйе. Ник хәерчеләр бар? Каяларның ризыклары? Мин кичә шул турыда уйладым. Бәлки мин ялгышамдыр. Мин бит шуңа күрә сиңа сорау бирәм. Беренчедән, Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримдә шундый аят бар: "Әгәр дә ди дөньяда бөтенегезгә бер тигез малны бүлеп бирсәм, күпчелегегез гөнаһка төшәрсез" ди. Бу дөньяда күпчелек кешене гөнаһ кылудан мөмкинлеге булмау гына тыеп тора. Андыйлар да бик күп. Ни өчен сихерчеләр бар? Беренчедән, бу Аллаһ Тааляның теләге. Аллаһ Тааля шулай теләгән. Икенчедән, бу байларга, безгә мөмкинлекләр булган кешеләргә сынау. Аллаһ Тааля шушы фақирләрне чыгарып шәт аларны түгел, безне сыйныйдыр. Чөнки ислам динендә закат дигән төшенчә бар. Әгәр дә кешенең акчасы, малы билгеле бер күләмгә җитте икән, ул закат түләргә тиеш. Менә дөньяда күп гаделсезлекләрнең сәбәбе мөмкинлекләре булган кешеләрнең закат түләмәүләре. Ул кеше малы, кеше хакы ул. Аллаһ Тәгалә сиңа байлыкны, бәлки шушы кешенең өлеше булганга үләп карагыз. Менә синең акчаң бар икән, байлыгың. Бәлки Аллаһ Тәгалә сиңа закат чыгарыр өчен, менә шугы фәлән факиргә, кешегә бирер өчен сиңа биргәндер. Кеше бу турыда уйлап та карамый вакытта. Шуңа күрә бу факирләр, мискиннәр ул безгә сынау. Без әгәр дә ислам динен тотып яшәсәк, закатлар чыгарылса, андыйлар булмас иде дәген. Яшәү җиңелрәк булырды, гаделрәк булырды. Ислам дине шуңа күрә дөньяда гаделлек булсын өчен бирелгән. Менә бер мисал, Умар ибн Абдул-Азиз вакытында 5нче хәлифә дип әйтәбез инде аны. Мөселман дәүләте, мәмләкәте, Сәгуд Гарабстаны, Сирия, Иран, Ираклар, хәтта Африканың бер як өлеше кергән зур дәүләт. Менә кем географияны белә, уйлап карагыз, нинди зур дәүләт. Шушы дәүләттә ул вакытта закат бирергә кеше булмый. То есть бөтен дәүләттә закат бирердәй факир булмый. Ни өчен? Чөнки ул вакытта җитәкчеләр, менә ул Умар ибн Абдул-Азиз бик була гадел җитәкче, малны дөрес бүлүче. Хәтта әйтәләр, орлыклар анда йомырка кадәр булган ди. Бәрәкәт була. Ул бәрәкәт менә бу көндәге шушы менә бу социаль катламнарның артуы ул ислам динебезне тотмау аркасында. Ислам асылда ислам дигезен тотып яшәмәскә, менә бүген миллионерлар, миллиардерлар шушы ислам диненең шушы 5 баганың берсен закатны гына әйтсәләр, күпме акча бүленеп бирер иде. Бит ул шулай булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә бит аны шуңа күрә бирә. Без бердәнлек, менә без бер көймә эшендә. Без бер көймә эшендә. Әгәр дә шундый хәдис бар, сез бер көймәдә yüзәсез ди, менә карагыз пәйгамбәребезнең нинди гадилеген һәм гаделлеген. Сез бер көймә эшендә ди, бер көймә эшендә. Астагылар ди сездән су сорыйлар. Су. Әгәр дә сез ди шушы палубаны ачып, астагыларга су бирмәсәгез, нишиләр? Алар көймәнең төбен тишәләр һәм су кереп бөтенегез дә һәлак буласыз. Менә без бер обществода яшибез, бу бик мөһим мәсьәлә. Без бер катлам, бер обществода, бер җир йөзендә, бер илдә яшибез без, бер көймәдә. Әгәр дә без бер-беребезгә ярдәм итмәсәк, әгәр дә без бер-беребезгә булышмасак, байлар факирләрне карамаса, факирләр гадел булмаса, Аллаһ Тәгалә әйтә бит пәйгамбәрбез, теге факир тәкәбир. Факирләр дә үз гадел булсалар, менә бу вакытта булыр иде тормыш итү җиңелрәк. Менә ислам динендә бит бөтенсе салынган алар. Һәм синдә менә сорыйлар, мөдәррис хәзрәт кайда укып дини белем алды икән дип. Без һаман да укуны дәвам итәбез әле. Мөселман кешесенә бишектән алып ләхеткә кадәр инде гыйлем алу
тиеш булып санала. Мин гыйлемне ала башлаган идем 1000 еллык ислам динен кабул итегән 1000 еллык мәчет мәдрәсәдә Ильяс хәзрәт Җиһаншинда, аннары инде дәвам иттем гыйлем алуны Мөхәммәдия мәдрәсәсендә. Үзебездә Татарстанда бер кайда чит илгә тегендә монда барып йөрмәдем. Һәм инде укытучыларым да бар. Бүгенге көндә укып торабыз, өйрәнеп торабыз, теге самосовершенствоваться инде тырышабыз шулай. Рәхмәт кызыксынуларына. Һәм шул соравында бирим инде, менә садака күпме бирергә тиеш ул? Садака белән зәкатны бутырга ярамый. Юк, закатны беләм мин. Ансы аерым. Садака кешенең мөмкинлегеннән чыгып бирелергә тиеш. Иң хиш югы елмаю. Сәлам алейкум Габдрахим абый, ди Габдрахим әфәнде. Сәлам алейкум хөрмәтле инсадашлар дип шын күңелдән без корысти елмайдың икән, бу садака. Пәйгамбәрбез әйтә, ярты финик биреп булса да үзегезне җәһәннәм утыннан коткарыгыз ди. Менә садака ул бик зур гыйбадәт булып санала, чөнки Аллаһ Тәала Коръәни Кәримдә шундый әйтә аятлар бар. Раббирҗиуни, мине үлер алдыннан үлгән вакытта ди, күпләрегез мине кире кайтар дип әйтерсез ди. Һәм ни өчен икәнен әйтә. Кире кайтсам, мин күп итеп садакалар бирер идем, яхшылыклар эшләр идем. Карагыз, Аллаһ Тәала Коръәни Кәримдә дә хәтта кайткан кешенең теләген әйткән вакытта садакалар бирер идем дип әйтә ди. Галимнәр әйтәләр, бу ни өчен шулай китерелә? Чөнки кеше үлгәч садаканың нинди, чөнки бит ул ирекле. Кеше бирсә дә ярый, бирмәсә дә ярый. Әле ирекле була торып добровольно эшләгәч, аның тагын да кыйммәте арта. Менә үлгәч инде нинди әҗре бар икәнен белеп, күреп, кайткач шуңа күрә шулай дип әйтә дип әйткән теге галимнәр арасында шундый бер бар фикер. Шуңа күрә ул безнең менә әйткәнемчә садака бик зур гыйбадәт булып тора. Кыш көне кышларны ашату бу садакамы инде? Кыш көне кышларны ашату, подъезд төбендәге әлбәттә теге ул инде ашатасың икән, аның инде теге әйтәләр бит русча, любишь с горочки кататься, люби санычки возить дип. Әгәр дә инде син ияләндердең икән, аның чисталыгын, пакьлыгын да карарга кирәк, ләкин хайваннарны, кышларны ашату, җимлек кую, ул әлбәттә садака булып бара. Бик зур садака. Әйдә бер кечкенә генә дуга укыды. Кечкенә генә дуга. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу саййидина аля Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وإنك أنت الوهاب رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذرياتي ربنا وتقبل دعاء ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يا رب الله تعالى һәрбер безгә дә исәнлек, саулык, сәламәтлек, иминлек, тигезлек, мәртәбә, дәрәҗә биреп, кайгы хәсрәтләрдән, бәла казалардан, авыру сырхаулардан имин кыл, үзебез күтәрә алмаслык авыртулардан, авырлыклардан безләрне имин кылып, булган мал мөлкәтләребезнең, байлыкларыбызның бәрәкәтен күреп үзебезгә насыйп ризыклар булып, һәрбер безгә дә сау сәламәт акыл белән, сау сәламәттән җан белән, калб белән үзенең кушканнарын үтәп, тыйганнардан тыйлып яшәп, шушы дөньяларда да хәерле бәрәкәтле тормышларда булып, ахирәттә дә җәннәт әһелләреннән булырга نصيب إليسان إذا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. منك وبرك يفرغ الدنيا. Amin, amin, amin. Менә миңа Аллаһ Тәала сынау бирде, димәк мин моны күтәрә алырга сынаумы бу? Әлбәттә. Минем менә 10 бармагым юк бүген көндә. 2 кул, 2 аягы булмаган кешеләр бар. Менә бер җегет бар, кем әле ул? Онытам инде мин шуны. Менә мин йөрим Тимурга дәрескә. Тимур кем ул? Инвалид җегет. Аккаунтың ничек дип тора? Мөдәррис синең дигән менә монда. Әйтеп китим инде, эзлим, таба алмадым дигән. Мударис Гыймранов дип мин аны бер төзәтеп куям, менә Алла бирсә менә әйтәм. Төзәтеп куям, анда Мударис Гыймранов дип русча язылган ул. Мударис. Мударис дип эзләп карагыз әле, чыгарга тиеш. Киеп чыга бит инде ул. Мударис русча язылган. Сөйләп киттең, Тимур янына барам дигән. Менә ул инвалид җегет, ягъни ул инвалид креслосында утыра. Аның күзе күрми бөтенләй. Ничә яшьтә ул? Аягы җөрми, 12 яшь. Теге җырчы кыз белән. Әйе, Фазлиев Тимур. Димәк, конкурсларда катнаша, әнисенә ярдәм итә даже. Инвалид креслосында утыра. Хәтта ул аларның күпчелек андый кешеләрнең сәламәт кешегә караганда да мондыйрак зурак ни алып баралар әле. Тормыш алып баралар. Тулырак тормыш алып баралар. Шуңа күрә аяк йөри, күз күрә, колагы ишетә, қолның күпмедер өлеше бар. Димәк, эшли алган кадәр эшлибез. Аллаһ Тәала безгә бер кайчанда Коръәни Кәримдә менә кайда бар? Аллаһ Тәала кайсы урында яисә пәйгамбәрбез нинди нәтиҗә сорый?
Аллаһ Тәала бер кайчан да нәтиҗә сорамый. Мөмкинлегеңнән, матди мөмкинлегеңнән, рухи мөмкинлегеңнән, физиологик мөмкинлегеңнән чыгып, димәк эшлисең. Булдыра алмаган Аллаһ Тәала йөкләми һәм сорамый. Аллаһ Тәала бездән бер кайчан да, бер кайда да нәтиҗә сорамый. Аллаһ Тәала бездән һәр вакытта сорый: намаз укы, закатыңны бир. Мин ди әҗерен бирәмен, мин ризыкландырам, мин намазыңны укы, мин ризыкландырам ди Аллаһ Тәала бит. Шуңа күрә Аллаһ Тәала нәтиҗә сорамый, ни дә булса гамәл генә сорый. Менә без гамәлен кылсак, кулдан килгән кадәр, мөмкин кадәр, эшли алган кадәр, менә шул вакытта Аллаһ Тәала нәтиҗәсен үзе бирә. Алланың рәхмәте яусын. Амин. Тагын җылаттың. Яхшы. Ярар.